bugün sizge barliq bizning muzikantlarimiz o'zlarining jonlari bizlarning bo'lgan sizga bo'lgan izgi munosabatlari bizlarning bir tim talantlarini sizga bo'lgan rahmatlari chetkiriga azizlar legendarniy Maksim Kupriyanov Насибуллина, Марсель Шамсутдинов, Татарстанның атказанган артисті Айнур Muradov, Miras instrumental ансамблінің жетекшісі Татарстанның атказанган артисті Рустам Рахматуллин. Şayan yaladan
Xayrli kech, assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, muhtaram millatdoshlar, bizga qadrli bo'lgan jir muhsiyshi do'stlarimiz. Xayrli kech, Qozon! 19 sezonimizning Qozondagi birinchi konsertini bilan bismillah deb boshlab yubordik. Mana 19 yil o'tmagandasimon, naq birinchi konsertim, turli konsertim mana shu teatrda bo'ldi. O vaqtda Kamal teatri edi, hozir Tinchorin ismidagi teatr. Шулук дулкынлану, шулук жауаплылык хисе тыю. Әле 20 ничә яшьлисең шунда 20 яшьлисең бик калтырап, дерелдәп кенә утырайдым. Ничек кенә чыгып җырлармын икән инде Казан тамашачысы янында дип. Әле шуның өстенә Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәрмиев та килгән икән. Минтимер Шәрмиев та килгән. Аны белгәч бигрәк кыйылып төштем инде. Шуннан сәгать 7 тулды, концерт башланмый. Мин дә сорыйм, нишләп минем концерт башланмый? Хәзер килер инде. Әтегендә Минтимер Шәрмиев та сорый икән. Сәгать 7 минутта нишләп концерт башланмыйсың дип сорый икән. Минтимер Шәрмиев та ярты гына зал шулай, ярты гына зал. Шулар әншә билетлары сатылмадымы ди. Әйтергә иде, юк, билетлары сатылды, проблема юк. Бүге урамда, Казан урамда бүге. Нишләп инде бүге булсын, мин килдем менә бер тип бүге дә юк. Кем өчен бу бүкеләр барлыкка килде микән? Менә җәмәгать, менә иң алдан шуңа күрә менә ничә еллар инде тугры тамашачыларым сезгә бүген дә төрле булган мәшәкатьләрегезне, эшләрегезне читкә куеп, безнең иҗатыбызга битараф булмыйча, безнең бүгенге менә шушы гүзәл залга, концертыбызга килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бер үтенечем бар. Инде менә шушы көзнең бераз салкынча булган, бераз җилдерәк, бераз яңгырлы көннәрен, кичләрен җылытып, бүген шундый бер җылы гына кичә үткәреп алыйк әле. Бергәләп җырларга. Менә инде җырның да бөек җырчыбыз, бөек шәхесебез, бахтыбыз Әлфия Абзалова Гөлдәр. Сагындым авылына кушылып җырларга.
Рахат бит менә шундый җырлар. Хәзер шундый җырлар бармы соң ул? Җәмәгать менә шундай итеп үтәсем килә, концерт программасын төзегәндә, әлбәттә инде социаль челтәрләрдә сезнең хозурларыгызны, сезнең теләкләрегезне карап укып барам. Һәм инде менә бу җырны башкарсагыз иде, менә монысын яратам дип, бик күп шундый хатлар килә, ләкин шуны әйтеп үтәләм инде, бүтән җырларны да бер концерт программасына кертеп бетереп булмый. Шуңа күрә дә аны 25-30-га якын җыр башкарсак та, аңа тиклем күп җыр башкарылган, репертуар, Аллага шөкер. Менә бу җырны чыннан да без күптән җырламаганбыз икән. Bir konser сезонына җырлаганбыз да, шуннан соң онытылып калган. Ләкин бу җырны мин башкарганда ук ошаттым, ишеткәндә ук, миңа тәкъдим иткәндә ук. Шуны әйтеп үтәсем килә, башкару алдыннан якыннарыбызның кадерен, аларның безнең янда булуларын бүгенге көндә үк белергә кирәк дип. Бүгенге көндә үк аларга үзебезнең мәхәббәтебезне, үзебезнең җылылыгыбызны, булган аңа уңай мөнәсәбәтебезне бүген җиткерә алсак иде. Ахыр чиктә соң шул инде дип әйтергә Ходай Тәгалә насыйп итмәсен. Яраннарым да сине сагына. Kimga aşık yürek, sırlar
Аны школабыз намысы Шулпан Кубатуллина, Аминсаның малайы, асы Камал. Сіз білсеңіз, біз сізге көрсетіп бұған видеоларда, теге елді көрсеткен едік. Мына Шулпанға бір де покой бермей тұрған мына шушы малайынды бұл. Ертең менің білім башана екен, Шулпаны күтігіл, Камалдан. Жырлай, бүтін репертуарын ятлап бітірдейді қазір. Ол видеоларını көрсеңіз, кеше меңа жазып жіберді. Фелис ағай, әгер де меңа бір ойыншық әт берсем, мен сеңа қазы алып келем дейін. Қазын мен өзім сұрадым, әйе. Настолько тілегемін дейін. Қоясың, не? Да. Әт, озай. Қазір өзім кіріп алдым. Бұлар өйтін қазыны шығара ғана қорқам. Шу қадар жараттар мен ана. Ойнырға бейсен бұл амырда қосы көп. Ярай, давам етеміз. Башыңыз ма? Бір іске шүрегі қашандар шылай өтіп, шушы сәхнеде жырладар. Бір су ішіп алсам ярай ма? Vatanımda darıstan, Yemelisinin kırları, Əbimin digə Qazağıstan, Qılağında şımlı jırlarım, Əbimin digə Qazağıstan, Qılağında şımlı jırlarım. Qazaq kızına, yüreğim tuzuna, Qara qaşım güzelim, genelde güzelim.
Kileşek jırımızda da sizge bile yetesiniz kile. Minim yürek bir batala.
Yaşlıklar unutkan sandım seni kutlar unutkan sandım sandır şurasını yazmışlar şurada yazmışlar şurada unutkan sandım bir haber.
Yazmışlar şurada, yanlışlar şurada. Gülnaz Safarova, Gülsiyar Shihapova, sizga bek zo'r rahmat. Bizning konsertlarimizni qoldirmanglar, har vaqt bizning to'g'ri tomoshachi bo'lib turinglar. Hammaringizga da bek zo'r rahmat. Jamoat, anglaush endi shu jig'ida qavatdan boshqarsangiz degan tilak bo'lgach, albatta yangilan konsert programmasidan ketdik. Şulay da siz bitinde biləsiniz, bu jırның birinci başqaruvchisi men tugul. Bu jır 90-cı yıllarda birinci tapqır Tatarstanның һәм Башқұртстанның халық артисты, Россияның ат қазанған артисті Салават Фәтхетдинов башқарды. Қазір бүгін біздің белән бергә тамашаға. Салават абый Фәтхетдинов. Мына һәр вакыт шулай хәзер салат килгән. Сөйләшеп үтегез башта. Балконнарда төшеп үттеләр. Инде балкон белән ишелмәсә ярар иде. Салат абыйга бик зур рәхмәт. Дөресен әйткәндә, аның тәкъдиме буенча җырладым мин бу җырны. Алдарга иреп бирмәс. Ул Төрекманстанда, Ашхабад шәһәрендә бергәләп концерт залына китеп барабыз. Шунда мин Марлап кара китеп барам инде. Саңлар шул, саңлар дип. Bu jır sana gidişe Firuz. Sen bana jırlamasa bunu bir gün de jırlayamayı. Дигән иде. Мен Салават абыйга сорабыз, шулай дип. Хәзер мин Салават абыйга дигән әйтәм, инде шунда уйландым карар мәйтәм. Башкарыйм әле бу җырны. Хәзер сәхнәләрдән яңгыраганы юк. Җырларга дип, алай да барыбер Салават абыйдан янәдән сорадым. Әйтәм, Салават абый шалтыратып әйтәм. Соңдыр шул соңдыр җырын әйтәм башкарсам ярыймы дип. Бу дөрес әйткәндә шулай эшләргә кирәк. Беренче башкаручыдан һәр вакыт җырны сорап җырларга кирәк. Менә Салават абый үзе дә бит уфтанманы Элвин Грейдан сорап җырлады. Үзе шулай диде ул. Сорап җырлады. Ул инде миңа шундый сорау биргәч шулай да Firuz, benim любой jırımda alıp jırlasam sima karşı түгел, мен только рад буду dedi. Салават абыйга Әлі Әлфред Якшынбетов тағында. Не үшін зал яқтырып тұра дейсіз? Bir yana jыр башқарып өтәсе келе, достым Ришат Шайхетдинов ижад етті. Ауыл жыры деп атала. Туған жерден алған, туған
Yanımda patlattıklarında ağlan günde yaşlıkları Sağlıklara avul şiverleri Siyah bir renkten süzleri Eyler ıskay eyler şerlamu zinare Avuna vuranları Yürekler yansın eyne yansın eyne Yaşlıkta silen yana Uğraşırda alma, uğraşırda iken İyi kadrelerin kınları Şiirlerde sine sağına Bu derin benim ömürlerim Eyler uskay eyler şerman uzimane Havana vuranlara Bilekler yansın eyne yansın eyne Yaşlıkta ziyan yarına Eyler uskay eyler şerman uzimane Havana vuranlara Bilekler yansın eyne yansın eyne Yaşlıkta ziyan yarına Bilekler yansın eyne yansın eyne Yaşlıkta ziyan yarına Yaşlıkta ziyan yarına Eyne yansın eyne Yaşlıkta ziyan yarına Haydi o bana biz de bırakmadın ya. Ki sahralarda Vardaklar yağar Yermişikini adı Mınayıp para Güler aldından Size ulesin Şakıra yanına Yakın iptaşı İptaş gaya Minüle
izlesin. Şulay deydi de bitti sözleri, yığıldı ana sirli gözleri. Kim sahralarda vak vak parlayan yemşikli adı. Зуракат менә шундый җырыбыз да бар. Менә шуны гына әйтеп үтәсем килә. Бу ямщик дигән татар халык җыры булса да, аның припевын, өскә китә торган җирләрен, дөресен әйткәндә, Фирза абый Мортазин язган. Моның турында халык белергә тиеш дип саныйм. Җәмәгать, вазгыятькә бәйле бер җыр башкарып үтәм. Бу өр-яңа җырларыбызның берсе. Инде дөресен әйткәндә, аның авторы Рибаль Хисмәтуллин миңа инде 2 ел элек биргән иде. Менә шушы җырны җырларга әзер булып беттек бугай инде. Бу инде ана дуасы дип атала. Бу җырның исеме ана белән баланың арасында булган менә шушы ниндидер сиземләү җыры дип әйтим соң инде. Без балалар кайда гына булсак та, нәрсә генә эшләсәк тә, безнең әниләребез ондан сизеп, инде ерактан сизеп, тоеп безнең өчен борчылып яши торган безнең изге җаннарыбыз. Шулай менә ничек дип әйтим, хәтта бит менә ана дуасы дигән җыр Салат абыйда юкка гына Роберт абый Миңнуллинның ташлама, әнкәй мине ташлама, мине изге дуаңнан дип җырлый. Менә әниләребез, әтиләребез исән-имин булсыннар, безнең таянырдай, безнең кайтып егылырдай кешеләребез бар. Kuşlamada uzattım yalgınışına, dünyaya ümidimiz bende, ışındım duanın gücüne, ışındım duanın gücüne. Saklasın oldu davuldan, saklasın yüreğim parası, anlasamlar gözleri, üzülüp gütkenler bağlasın. Saklasın oldu
Üzülüp gitkenler balası Şillerden bir haber sıradım Yakşılar yuradım düşündüm Kıybulara yöneldim savaştan Mum sarılan hasretli yüzümdü Mum sarılan hasretli yüzümdü Saklasın adamından Saklasın yüreğin parası Anlasamlar dibüzleri Üzülüp dükkanlar balası Saklasın adamından Saklasın yüreğin parası Anlasamlar dibüzleri Üzülüp gitkenler balası Deryanın işesi O kıyganlarına giresi Nebilerden bir balası Üzülüp gülüp gülesi Saklasın adamlar Saklasın yüreğin parası Anlasanlar düzleri Üzülüp gitkenler balası Endi vakilda shunday tilakda qolam. Endi albatta bizning kimning natisi, kimning og'isi, kimning inakashi, kimning eri Buruk isanimin uylanib qaytsinlar. Biz ularni har vaqt kutamiz.
Sizin bizi gelmiyor mu? Orunlarına olsa da bir otururuz, yarın var. Kimler onlar var beraber? Basıp bir yalan söyle. Jırlattırın büyüşüne ilerlemek lazım. Bu kadar almışlarınız hemen. Şimdi 2 yıl eğitip gelemeyin demek sizge. Bizning bitti mana şu jırlarımız da diskda, flashkada kirgan. Men bit uzgan yılda aytdim. Aluu mecburiy dedim. Qarab o'tiram mana shunda kirgan jırlarni da qarab o'tiram, boshida so'zlarni bilib bitirmaysiz. Yotlarga ablay, tan nafas.